Бөтен Рәсәй авыл хуҗалыгында һөттең хакы түбән. Урындагы yetiştirүчеләргә эре сауда селтәрләре аяк сала дигән һүзләр еш ишетергә мөмкин хәдәр. Ысынлап та, урындагы хуҗалыктарның агын бүген һөт заводтары литрын 13-17 һум тирәһендә багылай. Шуга карамастан, магазинда кулланучылар өчен һөттең хакы бердә кәмемәй. Башкортстан хөкүмәте гыйнвар айынан хуҗалыктарды субсидиялай башланы. Тулырак безнең коллегабыз әзерләгән язмала. Культабан авылындагы мегаферма тәүлегенә 10 тонна һөт һава. Әле былтыр гына yetişтерүчеләрнең сеймалы 18 һум менән һатылһа, быел хәл көтелмәгәнсә киткенләште. Мизгел етмәстән алда гыйнвар аенда ук эшкәртүчеләр һәм һатып алучылар хакты 2 тапкырга кәметте. Был иһә янәһе лә уларның хаклау урындарында әзер продукцияның күплеге һәм Белоруссия, Яңа Зеландиянан киптерелгән һөттең индерелүенә бәйле. Сифатлы булһа ла һөт сеймалы менән эшләүгә караганда заводтарга киптерелгән һөт алу отышлырак булып сыкты. Һөт yetiştirүү, эшкәртүү заводы порошок куллана. Ул порошокты килә безнең Белоруссия республика аша, Новая Зеландия аша. Шуңа күрә үзебезнең yetiştirilгән һөт әле көндә дөресен әйткәндә беркемгә дә кирәкмәй. Төзүгә төзүк, һөт yetiştirүүгә yetişтерәбез. Моны кайда әйтергә? Моны хәл һорау. Күрше Ургада авылының һөт эшкәртү цехы бүген 7 төр продукция yetişтерә. Предприятиянең куәте көненә 2 тонна һөт эшкәртә. Ә мөмкинлектәр киңрәк булганда ул 6 тоннаны ла эшкәртә алыр ине цех белгечләре. Тик әлеге лә баягы һату проблемалы. Эре сауда селтәрләренә улар да инә алмай. Кайдалыр алыска ситкә сыгару файдаһы. Тере һөтте хаклау вакыты 3 көндән артмай. Магазиндарга хаты юк, шул рисктердер баскан, и уларга инеп булмай, безнең бөтен документация буенча, бөтен сертификат буенча без үтәләбез, но безгә шундайрак алыптан кагыз килә инде, что һезнең тирәләге магазиннар, селтәләр тулы, мондай һөт продукция белән дип. Ул килә үтте кырдан килгән һөтте баягы үзегез белән сухой молоко күрә кушылган була, һәм пальмовое масло кушылып, но кеше аны аңлаган аңлайды, аңламаган исә Ситтән килтерелгән һөт продукцияһын саудалардан кысырыклап сыгармаенча, һөт урындагы yetişтерүчеләр өчен табышлы тармак түгел. Әлеге вакытта акта һатып алып, уны өстәп һатучылар һәм эшкәртүчеләр генә отышлырак позициялар. Yetiştirүчеләр өчен хәл еңелләрдән түгел. Хайруса язгы басу эшләре һәм мал азыгы әзерләү мизгеле алдыннан был предприятиеләрдә катмарлы хәлгә куя. Yetiştirүчеләр кредиттар, халымдар һәм эш хакы буенча йөкләмәләрне лә үтәй алмауы мөмкин. Хәлдең ошулай баруы һөтте урамга сыгарып түгү я эре малды ит комбинаттарына тапшыру менән янаясак. Бүген һөт тапшыру менән яшәгән авыл халкының бер өлеше нимә эшләр? Әлбиттә, республика хөкүмәте хуҗалыктарда 4 һумдан субсидиялай. Ярдәм яй көнелә буласак дип вәгъдәләй. Был вакытлы сара әлбиттә. Безнең электронный ветеринар сертификация Меркурий эшләп китәсәк, менә ул бөтенләй кагыласак, безнең хуҗалыктарга гына түгел, менә молокозаводтарга ла, бөтен магазиннарга ла кагыласак, эшкәртелгән продукция молокозаводтардан кем килә, онда уже улар яшерелмәсәктәр, теге, мәсәлән, сухой порошок кушып, если кушалар, уже молочный напиток дип атала бит инде. Конечно, безнең менә үзебезнең хуҗалыктардан күп нәмә тора. Yetiştirilгән һөттең үз хакын төшерү кирәк. Моны исеп төшерәләр инде. Баягы вакытында корымда сифатлы гына корым әзерләп, уның хакы түбән булырга тиеш. То есть шу үз хакын кәметер кирәк. Авыл хуҗалыгында ла заман менән бергә атларга кирәк дигән фикердәрне калдырмай белгечләр. Эш алымдарын, уның механизмнарын үзгәртү зарур. Кырсылыкта бүген отышлы культураларга өстенлек бирү, һөт һауда фәнгә таяну, конкурентлык мөмкинлекләрен арттыру, бәлки сит илнең аналыктары күп кооперативларга берләшү ыңгай һөҙөмтәләргә юл асыр ине.